Rüşvetçilikin sebepleri nindi? Kaybirovlar fikrince kişini yukarı vazifalar buza. Kimdir ise rüşvetçilik, qaraklık bizning xalqning qonunda deb sanaydi. Мәсәлән, җиргә төшеп киткән акча янчыгына кешеләрнең мөнәсәбәте нинди? Аны хуҗасына кире кайтарачаклармы? Әллә инде үзләштерәчәкләрме? Әлеге сорауга җавап табу максатыннан безнең социаль эксперимент. Яралганмын, буганмын шундый булып, бу тормышта һәр нәрсәгә гел яшимен ышанып. Ышанам гәҗит сүзенә, телевизор әйткәнгә, менә гел ышанып яшим президент сөйләгәнгә. Ышанам депутатларның гел дөрес сөйләвенә, ышанам җитәкчеләрнең урламый яшәвенә. Матур тормыш килүенә ышанам күп калмаган, тумыштан шундый әкияткә ышанам. Спасибо. Ышанам су анасының суларда йөзүенә, юл салучы абыйларның тигез юл төзүенә. Тумыштан акча яратам, акча мине яратмый. Күпме генә тырышсам да бер тиенгә дә артмый. Әллә ниләр эшләп барыйм, кесәгә акча тулмый. Төн буе хыяллансам да нигәдер байып булмый. Булмый инде булмагач, сабаларда тумагач, ичмасам берәр туганым Казанда утырмагач. Булмый инде булмагач, Актанышта тумагач, ичмасам берәр абыем зур нәшәнлек булмагач. Миллионнар булса миндә калганын табыр идем. Күршеләрне утка салып Мерседес алыр идем. Зур итеп йорт салыр идем, диңгезгә барыр идем. Аннан кайткач хәергә дә 100 тәңкә салыр идем. Булмый инде булмагач, сабаларда тумагач, ичмасам берәр туганың Казанда утырмагач. Булмый инде булмагач, Актанышта тумагач, ичмасам берәр абыем зур нәшәнлек булмагач. Арчаларда тумагач. Худайдан бирелгән һәр бер көндә, ишек алдында капка төбендә утыралар күп белгән әбиләр, дөньядагы хәлләрне сөйлиләр. Телләрендә бер үк сүздер һаман, әстәгъфирулла нинди заман. Телләрендә бер үк сүздер һаман, әстәгъфирулла нинди заман. Элек чистарак иде һавалар, тәүфиклырак иделәр балалар, уңдырышлырак иделәр җирләр, гайрәтлерәк иделәр бит ирләр. Бу дөньялар үзгәрде бик яман, әстәгъфирулла
Bilmeden idi zaman